Башкортстанның Уфа шәһәрендә Фатихлар гаиләсендә кунакта. Әлеге гаиләдә барысы да иҗат белән шөгыльләнә. Әтиләре Халид, уллары Айнур Фатихлар танылган баянчылар. Олы уллары Илшат композитор, 100дән артык җыр авторы. Әниләре Лилия Фатихова сүз остасы. Без бер карашта аның белән гашыкланыштык дип әйтәләр. Бер күрүдә ул да мине шулай дип әйтәчәк менә, бәлки әйтер. Мин дә бер күрүдә гашык булдым Халидка. Нишләп аңа гашык булдыңыз? Нишләп? Яхшы кешенең йөзенә үк чыга була инде. Кыяфәтенә йөзенә чыга. Күзләреннән кешенең кем икәнен белеп башлый. Димәк, сез мәхәббәткә ышанасыз. Ышанам. 78-дә филармония килдем. Шунда килгәчтән дә мин үземә сүз куйдым. Мин сәхнә кеше булачакмын. Минем тормыш иптәшем дә минем белән бергә эшләргә тиеш сәхнәдә дип мин күз алдыма китердем. Чөнки сәхнәдә синең канатың булырга тиеш, икең бергә булырга тиеш. Сәнгатьтә аерым сәнгатьтә ничектер сыңар канатлы була кеше үсәлмәй. Бергә эшләү рәхәтрәк дисез. Бергә эшләү рәхәт. Бер-береңә. Сез Халид абый хатыныгызга сәхнәдә эшләгән өчен генә әйләнмәгәнсездер бит. Юк инде. Мин аны беренче күргәчтән дә бик ошаттым. Шуннан кирсең аның баянда уйнап җырлаганын бер концертта караган идем. Менә шул баянда уйнап җырлаганнан соң мин аңа гашык булдым. Күрештек тә, таныштык, бер-беребезне яраштык, кавыштык. Бергә яшәй башладык. Хәзер ничә ел була инде? 30 ел була. Без инде беренче общежитиедә яшәй башладык. Бүтән авырлыкларны бергә күрдек. Менә шуңа да тормышның кадерен беләбез. Һәр бер нәрсәне үзебез эшләп таптык, үзебезнең тырышлык белән үстек. Безне беркем дә этеп күтәреп йөртүче булмады. Халид абый, менә сез әйтегез, тормышның кадерен беләбез дип. Ничек була ул? Тормышның кадерен белеп яшәү. Тормышның кадере яраткан эшең, яраткан семьяң, яраткан шөгылең һәм исән таза булу. Туганнар белән, дуслар белән, безнең бик дуслар күп. Без бик яратабыз дусларны кунак итәргә, һәм үзебез дә дусларда кунак булырга яратабыз. Менә шул ук общежитиедә яшәгәндә без 15 кеше бәләкәй бүлмәдә була торган идек. Бүтән Башкортстанның бүтән кемнәргә генә булмайбыз, һәрберсе килә торган иде, сыядырык, гөрләтеп яшәдек. 20 елга якын яшәдек, без шушы яшәүне бер авырлык дип тә күрмәдек, шушы бәләкәй общежитиене. Басып торып кунак иттек. Йокларга утырып йоклай торган идек яшь чакта. Безгә шул кадәр ямы калды шушы вакытлар. Менә мин әле әйтәм, Лилиягә дә әйтәм, шушы 20 яшь чак кире кайтса, шул мен әйтәм, шушы общежитиегә кайтыр идем. Яңадан өйләнешик, яңадан шул теге шәрә беткән Жигули дә йөри башлар дип әйтәм. Риза буларым. Яшьлек кире кайтса.
Үлес малайларыгызны музыка дөньясына мәҗбүри кертеп җибәрдегезме? Лә ул үзеннән үзе кирип киткәнме? Юк. Иң беренче безнең бәләкәй булса да Айнур өйрәнде. Айнурга 5 яши, менә шунда без аңа Үз теләге белән ул туган көнне біз аңа бәләкәй генә хромка бүләк иттек. Хромка дигән икерәтлек арган. Шуннан шунарда бер заман кайтып керсәк, бу эпипен уйнап кайтыша инде. Шуннан әкренләп кенә Үле сез моңа кызыксындыру чарасы куйгансыз бит. куйганбыз инде, ну бары бер дә аның ниндидер булган инде. Таланты булган. Менә элек утыра торган инде. Әтке миңа карап утырадыр инде. Каршыга утырып. Башта миңа карап утырадыр инде. Бәләкәй чакта. Их шушлай уйный белсәң ярар иде дип әткә карадым. Менә әтке миңа карап утыра башлады, мине башлады. Хәзер инде бәләкәй чакта Айнур минем алда утыра торган иде. Әти, менә шулай уйнарга өйрәтәл дип. Хәзер мин Айнурга әйтәм. Менә шушы гармонияларны миңа күрсәтеп бирә Айнур дип. Менә бу Ул сездән дә остарак уйный. Инде аны әйтеп булмайды. Ул бит әйтәм бит 14 яшында ул җиденче музыкант җырчыларында Швейцариядә Кукмирда 3 тапкыр алып бетте бөтен лауреатларны, алтын китапка кертелде Башкортстанның. Барысын да алды инде. Балаларыгызны, аларны ничегрәк тәрбияләргә тырыштыгыз? Ниндирәк максат белән тәрбияләдегез? Безнең инде иң беренче менә малайлар туар алдыннан мен әйтә торган идем. Меннән сорайлар инде. Дуслар, артистлар. Халит, кем итәрен? Музыкант итәрен малайларыңны. Башта белмәсем, малаймы, кызым инде. Мен әйтәм, кем булса да ярай. Малаймы, кызымы. Мен әйтәм, средний гына или түбән генә музыкант булмасын. Булса булсын, шундый композитор, шундый музыкант, шундый йырчы. Әйтәм, иң беренче урында була торган булсын. Дәрәҗәле. Әтеге менә күп артистлар бар, сөйләлеп йөриләр. Мескеннәр үсәлмәй, ну кеше бит үзе шиттән күрелмәй. Һәр кем үзен шәп музыкант, шәп йырчы дип уйлыйсың. Ә шиттән күргән кешегә беленә. Кешегә әйтеп булмай, син вакытыңны әрәм үткәрмәйин дип әйтеп булмай бит. Ул әйтсәң дә аңламаска мартыңламан кешеләр бар. Син икенче эшкә күч дип әйткән чаклар бар, кайбер йырчылар килә торган иде. Андылар әкренләп эшләделәр дә киттеләр алар. Менә шуңа сәхнәдә или пан, или пропал инде. Шундай дигән исем бар. Алтабай, ал сезгә бик усал сорау. Үзегезне нинди баянчы дип исәплисез? Ну, Димәк, сәхнәдә калгансыз икән, димәк, яхшы уйный дип исәплисез. Мен сәхнәне бер вакытта да сатмадым, сатмаячакмын. Үз илемне сатмадым. Менә шу Башкортстанда, Уфада туып-үстем. Уфа кырында Илешә районындагы Татарстан белән границы Актаныш белән, сезнең белән күршегенә район битендә. Шушында туып-үстем, Уфада калдым. Үз илемне яраттым мен. Ну, без Казанга еш барабыз. Аннан кайтып та кергән җак, үзегез беләсез, бөтен артистлар белән. Сездә күп артистлар бар, алар белән бергә эшләйбез. Семья белән. Эшләмәгән нәрсә калмады буга инде. Калмады. Илһам абыйлар, Хәмдүнә апалар. Хәмдүнә апалар, бөтенесе белә, Габделфәтләр, Зәйнәпләр,
Rasim Nizamовlar birisi de kalmadı işlemeyen kişiler. Çakırgaç barasın indi. Hazır zaman şundayık, bayda çakırlar şunda barga kirek. Çünkü yaşarga kirek. Менә сез әйтегез бик күп артистлар белән эшләгән бар дип. Ул бөтен артист белән дә эшләү бер төрлеме, әллә кемгәдер уйнау рәхәтрәкме? Мен özümden bäxetli sanayım. Men eleke bu artistlar bilen de işlep bildim. Mene Farid apalar, İlham abiler barsında. Bu mene men pek bäxetli dep sanayım. Şu yerçiler bilen işleýärliginime. Çünkü birinçiden alar men yaratalar. Alar kötü balalar mene tiplahatda Bulgar tiplahatda diýen ama kile. Ufaga kilse de Halid ulan balamy diýip. Звонит кештора eken. Halid ulan balamy. Rafael abi İlyasov bilen gelip birge işleýiz bitinde. Elfi apa bilen men başladym Kazanda birinçi işleýe başladym. Sahabiyev bilen bir köp konsertler berебез. Алар инде звонит сурайлар. Халид булса барабыз. Ул булса биз җырлайбыз дип. Менин ишим бик курулган. Өзебезнең Башкортстанда да шулай. Мен үземне теге мен көчле баянчы димәйм. Мене халык ярата икән. Шушы бергә эшләгән җырчылар, артистлар ярата икән, мине зурлайлар икән. Мен, значит, кирәклемен дип уйлыйм үземне. Самый главный безнең эштә инде шул тәртиплек. Менә элекке onlar да булды инде ул теге әзрәк. Бездә бит көндә банкетлар эшләйләр, артистларны кунак итәргә тырышалар. Кемнәрдер тыйла алмады. Шул эшкелек аркасында, үзен үзе тыя алмау аркасында сахнадан югалып калдылар. Шундый көчле артистлар әрәм булдылар. Менә минем бөтен теләк шул. Артист үзен үзе тота белергә тиеш. Сахнада да, банкетта да, кунакта да, урамда да. Безгә бит карайлар күзгә караган күк. Мен артистларга менә мен Уфа урамына чыксам, мен җыяу йөри алмыйм. Һәр берсе күрешә, һәр берсе әйтә. Кочаклап ала. Әгәр шунда караңгы чырай күрсәтсәң, матур итеп күрешә белмәсәң, матур итеп сөйләшә белмәсәң, шунда ук синең дәрәҗәң төшә инде. Шулай ук сахнада бигрәк тә. Шул вакыт авыр вакытлар булды. Почкада минем таш кузгалды, операция ясадылар. Шул вакытта мин теге открытие сезона филармонияда. Ул вакытларда синтезаторлар юк, бер үзем баянда. Чыгып уйнайм, авызын җырам, чыгып артта җыгылам. Скорый мине укол казай. Шулай итеп сахнага чыгып уйнайм. Милепа кил юлда булу аратмыймы? Юлда шакта арыткан кебек. Ой арытты, ой кайтсам дибездә бер аратна торсак та ашып китәс килә башлый. Әйтеп торам, әлеге дә шул канга сиңгән инде без. Хәлдә бер шуда уйныйсы килмәгән чакларыгыз буламы? Уйныйсы килмәгән чаклар була. Менә сине тыңлай белә торган зритель була, халык. Менә кунакта утырганда да кешенең уйнатасы килә инде. Халит уйнал диләр. Шундый мәҗлес була. Кемдер кайсыдыр мәҗлестә мөкиббән китеп тыңлайлар. Аларга син үзеңнән үзең уйна, йөрәк уйнаялар өчен. Менә күздән яшьләр чыгып уйнайсың да, тотышларын караганна, сукланып, алар мәҗлес санламай артисны. Ул сәнгатьне аңламай торган кеше. Аңа концертка килергә ярамый. Менә мин шулай дип карыйм. Юрый эстем, юрый. Юрый эстем буламыни ул? Bilmem, harap durmayın indi. Bana yine hoş itep, ben yuray estem. Oturdum. Hin mingä ita turgainen mä? Niye sen mungkin? Bana mintä hingä hoş itep esa turgainen?
Mine usitip ısırga elbet min hine hin kurhat kendardı kurhat mı? Лепа, білуімше, сіз сөз ұстасы, шой бит? Шуңа сөйлей білмеймін бит енді мен. Неше күнде сөйлей білмейсіз? Сіз ятлап қана сөйлейсіз мәлі? Мен бит кіші yazып берген әсерден ятлап қана сөйлей беремін. Міне қазір бір әні сөйлеп бере аласың бізге. Мен айтқан едім, дай ташкаврей, италияны деген едім. Әне айта, мен айттан аллергия дей. Тағдайда ондан бабушканы келік деген едім. Әтейім айта, мен бабушкынан аллергия дей. Тогда меня садиктан аллергия, вот так-то вот. Onda конфет de vermeler. Gitmese gündüz yuklada boşuna diyorlar. Gündüz tügülümün dünlerde yuklamayayım böyle. Yediğim şokila. Tınırtaş gitti mi? Doğa değil kızım yukladın mı deyip sırıyorlar. Hazır evi bulan koysun eken. Balalarga bargan idim. Gelip 4 seneyak şaydaşıp ülgürmedim, işik sokudular. Dırda stoyin gana mujik kelip kirdi. Özbekistan'dan koykan narodni sildirirken tegi mujik bulma uylap arlı birle yürüy başladı. Taktı, sizni непременно сихырлағандар. Сенде дей палиатрия хандрус түгел, мене мындай диагноз дей. Хронический, гипертонический, стоматологический, политический, антибактериологический, пролонгированный психозный. Шу, дальше барин. Лепа, тағын кім бола аласыз? Kim var? Міне, шулай да санағызалы. Ой, size kadınlar bulma mümkün belki. Лепа, тағын. Иратлар боларға мүмкін ме? Kim? Ират болып сөйлей аласың. Irak bulurga bula bik natrашканда. Лепа, тағын кім болып бола ол? Бірер хайван болып бола ма? Hayvan bul. İt bulup kırırmasam Бигерәк тиз образға кіресіз. Papugay bulalım. Bizde papugay var ya. Papugay бола аласыз. Papugay oturarı. Kişa, kış. Лилия Пафатыйхова сәхнәдә генә түгел, хатын-кыз тормышта да артист була белергә тиеш ди. Күңел җылысын биреп, көзге салкыннарны да, кышкы бураннарны да үтәргә була. Ходай Тәгалә хатын-кызга моторлыкны да, хәйләкәрлекне дә юкка гына бирмәгәндер. Хатын kız. Еріңні матылын айтып, іштен қойта десең, біз бірге қойтып көреміз әлбетте іштен. Бары бірде иратның түрлі кейіпі, түрлі шақлары бұла бетінде олар. Міне біздің Халид, мәселен, бүтін нәрсенде жүрегін алатырған кіші ол. Мен ана кірінеп кіне, башта өзі тынышланған шүкітен, анан ейдетлеп кіне, оңлатып берем. Міне Халид, міне шулай керек, әйе шул дей. Хатын қыз, жылан кебіт 40 түр түске кірге тейшсің енді. Оңлатасың, тынышландырасың. Шунан иратның теге ошқазан ошады бетінде мұхаббет иратқа, шунан кебек ошарға бек ярата Халид абыйғыз. Һәр ират шундайдыр инде. Һәр ират шулайдыр. Яғни тип ошарға пішерге тырышам инде. Шундай мәкаль бар бит. Ирне ир иткәндә хатын, шир иткәндә хатын диләр. Сез моңа килешәсезме? Әллә бу халык уйлап чыгарган мәкаль генәме? Юк, дөрес. Менә безнең нәрсәдән безнең менә артист семьясында, мондай семьяларда бит көнләшү бар. Күпме дуслар белән очрашасың, аларның хатынын кочаклап күрешәсең, минем хатынны кочаклап күрешәләр дуслар. Менә кайбер арада була, көнләшә торган кешеләр була. Хатыннары. Ирләр ул бик көнләшеп бармайдыр, конечно. Ну, хатын-кызлар ничкә күңелләр. Шуңа көнләшеп бара торганнар була. Ну, алай итеп яшәп булмый бит инде алай. Менә андый хатын инде ир кеше түзәлмәй, менә аерышулар шуңардан килеп чыга. Бездә көнләшү дигән әйбер юк. Бездә безнең иң яратканыбыз дусларыбыз, туганнарыбыз, бергә аралашу, кочаклашып, күрешеп, сөйләшеп утыру.
Халтабы, менә хәзерге көндә караганда сезнең дә бөтен нәрсәгез дә бар. Малайларыгыз үскән, фатирыгыз бар, машинагыз бар, бөтен нәрсәгез дә бар. Тагын нинди максатларыгыз бар? Максатлар бар, киләчәктә шушы менә күтәрелгән биеклектән төшеп китмәскә. Яра, мин күтәрелдем инде дип, үзеңә үзең кул селтәп, мин хәзер халык белә, менә андый артистлар күп булды. Мин уже йолдыз чиры китә, менә яшьләрдә. Күтәрелеп кенә күренә дә 1-2 ай югала да кала. Менә мин андыйларга мин васыять итеп әйтер идем, йолдыз чиры белән чирләмәсеннәр бер артистта. Сәхнәдә ул бик начар. Простой булырга кирәк, менә җылмаеп, кеше сине сәхнәгә чыгу белән үз итсен. Менә мин яшьтән үк әйтәләр, без теге күдерә баянчы дип минем исем. Шундый бит инде теге җырга авызлы күдерә баянчы дип минем исем. Менә шушы Әлфия апаларына лаек, Хәмдүмәләренә лаек, Фәридә апаларына, Рафаэл абый Ильясларына лаек, Илһам абыйна лаек. Менә элекке бон. Алар бит бер вакытта да мин дип йөргән кешеләр түгел. Алар менә простойлар гомер буе квартирада йөрделәр алар. Авылдан авылга квартирада йөрәнделәр. Простойлар иң азактан алар кем кайда урын бирә шунда утыра торганнары менә мин исләйм әле артистларны. Алар теге мин тур башына утырайм фәлән дигән нәрсә булмады. Мин дигән бер вакытта андый сүз булмады аларда. Менә шуңа алар гомер буе халык алдында әле шул биеклектә киләләр. Иң зур җиңү минең булды 97 елда Швейцарияда узарылган Дөнья кубогындагы. Айнур, бу кадәр зур җиңүләрдән соң башыңа әйләнеп китмиме? Бәлки ул вакытны бит мин мәктәптә укый идем. Бәлки әзер. Игътибар көчәя бит инде үзеннән-үзе. Бәлки ул вакытта әзер әйләнеп тә киткән сымак тоелгандыр инде. Айнур, аннан соң сәхнәдәге кешегә бит кызлар да бик яшь гашыйк була. Менә кызлар тарафыннан көчле игътибар тыясыңмы? Һәм бу башыңа әйләндермиме тагын бер кат? Юк, бик әйләндереп бармый, чөнки барыбер. Менә синең үзеңә нинди кызлар ошый? Миңа төрле кызлар ошый. Үземнән дә зур. Үзем яшьтәгеләрдә ошый шул. Димәк, аның менә ак чәчле, кара чәчле булу анлар мөһим түгел. Юк, Ошый икән ошый инде. Ошый, конечно. Бу эшкә акыллы булсын. Беренче Акыллы булсын инде. эшкә акыллы. Эшкә матурлык матур түлә кирәк. Халтабы, менә сезнең бер малайыгыз бик кыю, икенчесе бик оялчан. Ничектеләр әле? Семьяда гел бер төрле кеше булмай бит. Менә Лилия ул карап торуга энергичный хатын бит инде шартлап тора. Бик шат. Кеше уйлай, о, хатыны моның бик нидер инде. Ут кеби икән дип. Ут диләр. Ә ул наоборот. Ул оялчан, бер кайда барып теге күкрәк кирә торган кеше түгел, скромный. Һәм семьяда ул бөтен нәрсәне тигезләп, менә үзем ихлас төркеме, Уфада филармонияда, шу ихлас төркемендә дә ул һәр бер нәмәне тигезләп, барлап, бөтенесен урынына утыртып кына бара. Шуңа малайлар да Айнур инде карап торганда бик зирәк, бик теге шустрый дип була. Бик җыр. Икенче клуб барганда скромный малай тоже. Ул үз өчен берәр сорап та ала торган малай түгел. Шуннан олы малай ел инде бөтен скромный инде ул. Аның белән безгә эшләү дә рәхәт. Минем бригадада эшләй ул. Клавишта уйный, үзе композитор, бөтен аның җырларын безнең Башкортстан җырчылары йырлый. Шуңа халык арасында үлгәнче син менә мине например син кирәкләр тис булып инде син уйный алмасаң да җырлый алмасаң да сине бары бит шул вакытта шундый баянчы шундый йырчы бары бит дип менә безнең бәхти агайлар күп бик күп еллар бик күп буыннар сине искә алып сөйләсеннәр иде менә минем бөтен шул хыялым шул. Әлеге теләкләргә амин шулай булсын диясе генә кала. Кирәкле артист булып, гомумән кирәкле кеше булып яшәргә язсын.